Актаныш районы суды тарихында зур вакыйга. Көп еллар судья булып эшләгән Роза Шәйхайдаровага 90 яшь. Истәлекләр яңара, елларны артка чигереп, вакыйгалар жанлана торган туган көн булды бу. Тулырак киләсе язмада. Туган көнендә Роза апаны чәчәкләргә күмделәр. Район башкарма комитеты җитәкчесе Илшат Габделхаев Россия президенты Владимир Путинның тәбрикләмәсен һәм район башлыгы Энгель Фәттаховның котлау открыткасын күчтәнәчен тапшырды. Актаныш авыл башкарма комитеты җитәкчесе Илхам Шамсунов чәчәкләр бүләк итте. Роза Бөек Ватан сугышы чоры баласы. Сугыш башлаганда 11 яшь кенә була. Сугыш вакытлары бар да күрдек инде. 11 яшьтән şu batarayı başladık, kolxozda ne ders var, birisine kaldırmadık. 13 yaşlarda уже 20 kilolı semenan zaten alıp, Aktaş başına taş ettiren yerinde. Bizim basıp şu teredeydi. O çok soğuda kalmadı, ağır vakitler olsa da mengel okura tartıldı. Сугыштан соң Казандагы юридик мәктәпкә укырга керә. Социаль тәэминат бүлегендә инспектор, Актаныш юридик консультациясендә адвокат, читтән торып укып юрист белгечлеген үзләштерә. Ире Митфак абый булыша. Милиция отличнигы Митфак Мәрәхов район эчке эшләр бүлегендә озак еллар эшли. Роза ханым 15 ел суд рәисе була. Ул чыгарган карарларны Татарстан югары суды бер кайчан да үзгәртми. Судья шынчыкта дөрес табарга кешеләрне дөрес тәрбияләргә Ben nasıl üniversite ne diyene cinayet işi mi, gradan işi mi, ben şu hatta ciddirenim gelen kişilerge. Bir de alay bana öpürük bildirip deytu dürüst mal diyen narsa koy benim köpçülük perivarlarım gel erişinlerim dürüst kalatırganiye. Мәхсун Насыбуллин Роза Шәйхайдарованың эшчәнлеген Йөрәк таш түгел китабындагы дөрестлек эзләп табыла очеркында сурәтли. Роза апаның хезмәтләре Россия югары суды каршындагы суд департаментының мактауга лаек хезмәте өчен медале белән бәяләнә. Иң мөһиме район халкы алдында йөзе якты. Алдашканны ялгау кешене яратмай, байлык артыннан кумады. Аның әйткән сүзен үз вакытында эшләп өйрәндек без. Әни бит матур җырлый, би. Гаилә традициясе дәвам итә. Уллары Фирүз Сабада тикшерүче, Мөслим һәм Түбән Камада прокурор ярдәмчесе, Мөслим районы прокуроры булып эшли. Түбән Камада шәһәр суды рәисе ярдәмчесе вазифасын башкара. Федераль судья итеп билгеләнә. Оныклары да Роза әбиләре юлыннан киткән. Фирүзнең кызы адвокат, Ләйләнең ике кызы юридик белем алып шушы юнәлештә эшлиләр. Актаныш муниципаль районы мәгълүмат үзәге ярдәмендә әзерләнде. Фәрис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары.